Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга кайбер темалар турында. Чолылар шәһәрдә кар чистарту эшләренең начар баруына борчыла, буны белән бәйле. Машина йөртүчеләргә яңа юлны сойларга туры киләчәк. Галиәскәр Камал бульвары һәм Тынычлык проспекты киселешендә канализация челтәрләрен ремонтлаячаклар. Шулда прокуратура таләбе буенча эре предприятиеләрдә һәм оешма ашханәләрендә масса күләм тикшерүләр бара. Ни өчен? Чолылар шәһәрдә кар чистарту эшләренең начар баруына борчыла. Безнең хезмәттәшебез җәяүлеләр һәм машина йөртүчеләр белән аралашты. Иртәдән үк социаль челтәрләр Чаллы халкының күп санлы шикаятләре белән тулды. Моның сәбәбе кар чистарту эшләре алып барылмау. Ял көннәрендә шактый кар яуды. Хәзер исә ул боткага әйләнде. Карны чистартмыйлар бик. Юллар начар. Колея. Урта бер җирдә кар иелеп тора. Онда бер жактан икенче якка чыгышлы түгел. Машина белән. Җәяү җөрүчеләргә тоже бик начар. Кар җыю мәсьәләсенә килгәндә, һәрбер кеше үз урынында бу мәсьәләгә җитди караса, әлбәттә әйбәт булыр иде. Шәһәрдә чиста булыр иде. Сүз дә юк. Бик нык тарттырып кына дүртле куярга була. Шәһәр администрациясе безгә аңлатып узганча, беренче чиратта кар транспорт йөри торган проспектларда, аннан соң мәгариф һәм социаль учреждениеларга керү юлларында чистартыла. Аннары гына җирле юлларга керешәләр. Сегодня ночью на дорогах нашего города работало свыше 50 единиц техники. Утром на очистку дорог, остановочных павильонов, тротуаров вышли 102 единицы техники и свыше 80 дорожных рабочих. Кар күпләп яуганнан соң чистарту эшләре 6 сәгать эчендә башкарылырга тиеш. Тротуарларда һәм җәяүлеләр юлларында кар һәм боз 3 сәгатьтән артык тормаска тиеш. Айзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Галиәскәр Камал бульвары һәм Тынычлык проспекты киселешендә канализация челтәрләрен ремонтлаячаклар. Шуңа күрә машина хәрәкәте шикләнәчәк. Шикләүләр агымдагы елның декабрь ахырына кадәр гамәлдә булачак. Нәкъ менә шул вакытка барлык эшләрне дә төгәлләү планлаштырыла, дип хәбәр итте Чаллы су каналы хезмәткәрләре. Елның салкын вакытында ни өчен ремонт үткәрүләре турында тулырак безнең материалда сөйләрбез. Канализация челтәрләрен төзекләндерү буенча әзерлек эшләре бара инде. Бөтен периметр буенча шикләү билгеләре куелган. Шулай ук машиналар йөрү өлешен яба башлаганнар. Тынычлык проспектына чыгу өчен вакытлыча юл оештырылачак. Күпчелек машина йөртүчеләр бу хәлгә уңай карый. Естественно, неудобно. А что делать? Ну, какие-то другие пути надо будет искать. Объездные пробки будут наверняка. Юл бит бар, ун яктан китәргә булса, ун яктан можно объехать. Проблем юк инде. Пускай часыннар, я 40 кирәк булгач. Если там не закроют, там будет аварийная ситуация создаваться. Лично мое мнение так, скажем так. А как еще? Объезжать кругом, допустим, час пик, это будет очень неудобно. Через дворы придется ездить, но вовремя перекрыли, конечно. Лучше бы летом было, наверное. Барлык авария участокларында елның җылы вакытында ремонтлап булмый. Шуңа күрә кайбер эшләрне көзге-кышкы чорда башкаралар, дип аңлатты Чаллы су каналы хезмәткәрләре. К сожалению, коллектор забивается, заболоченность местами достигает до 60-70%. Поэтому, если не чистить его, то, сами понимаете, будут заторы. Планлы ремонт эшләре 27.01 һәм 27.02 торак йортлары янында 29 декабрьгә кадәр башкарылачак. Төзүчеләр сүзләренә караганда, әлеге күп катлы йортларда кайнар суны сүндерү планлаштырылмый. Айзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шулда прокуратура таләбе буенча эре предприятиеләрдә һәм оешма ашханәләрендә масса күләм тикшерүләр бара. Объектларга Роспотребнадзор хезмәткәрләре килә. Булар белән бер рәттән шәһәрдә COVID-19 һәм гриппка каршы вакцинация һәм ревакцинация дәвам итә. Бу һәм башка яңалыклар аппарат киңәшмәсе вакытында яңгырады. Тулырак калдагы материалда. Тикшерү өчен сәбәп сальмонеллез авыруы булды. Ул октябрь азагында шәһәрнең танылган бер шактый эре предприятиесендә теркәлгән. Искәртеп узабыз, ул чакта завод ашханәсендә тукланган 22 хезмәткәрдә әлеге диагноз расланган иде. Хәзер кулланучылар хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте вәкилләре балалар бакчаларының, шулай ук мәктәпләрнең азык-төлек блокларында җентекләп тикшерәчәк. Куелган таләпләрне бузу очракларын ачыклау өчен махсус комиссия эшли. Пока результат лабораторных готов,
готовых результатов лабораторных исследований в полном объеме нет, но по нарушениям, которые были выявлены в текущем моменте, они зафиксированы. Естественно, по ним будут приняты меры административного характера с наложением административных штрафов, как на должностных, так и на юридических лиц. Я не исключаю, что будут и временные запреты, принято решение судами о приостановлении ряда столовых. Тикшерүләр декабрь уртасына кадәр дәвам итәчәк. Шәһәр мэры Наил Мәхтиев ведомствога катгый рәвештә эш итәргә кушты. Мы случаи, к сожалению, имеем уже по городу Набережные Челны. Поэтому, чтобы исключить такие случаи, вот как раз и существует ваша служба, чтобы в рамках всех федеральных полномочий, которые нам даны, вам даны в первую очередь, у муниципалитета таких, к сожалению, полномочий нету. Шул ук вакытта COVID-19 да шәһәрдән китәргә ашыкмый. Пациентлар мөрәҗәгатенең тотрыклы дәрәҗәсенә карамастан, чаллы күрсәткечләре республика саннарынан 1,5%-ка югарырак. Штат режимында икенче хастаханә һәм ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе базасында йогышлы авырулар өчен вакытлыча ятаклар эшләвен дәвам итә. Беренче мөрәҗәгатлар йогышлы авырулар хастаханәсенә килә. Также продолжается работа по вакцинации против новой коронавирусной инфекции и вакцинации против гриппа. Работа организована во всех поликлиниках города, также в торговом центре. Продолжается работа выездных мобильных бригад на предприятия организации города. Вакцина в городе имеется, данная работа продолжается. Табиблар вакцинацияның мөһимлеген тагын бер кат искә төшерәләр. Коллектив иммунитет ярдәмендә генә авырулардан сакланырга мөмкин. Айзилә Шәймөхәммәтова, Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Премьера. Галимҗан Ибраһимовның алмашуар әсәре буенча эшләнгән Торлан фильмы 2022 елның декабрь аеннан кинотеатрларда. Яшь чикләве 6+. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Женщины слишком долго помнят неподаренные розы. Закажи незабываемый букет в магазине «Цветочный дом». Наш адрес – проспект Мусы Джалиля, 46Б, остановка ДК «Энергетик». Мы работаем круглосуточно.